Авылымның күрке безне мәктәп, фән ушағы туган җиремдә. Кояш кебек жылы сибәсең син, алып кереп белем иленә. Якты йолдыз кебек балкыйсың син, балачакның аяз илендә. Туган йортым сыман газиз булып, торасың син күңел түрендә. Бигрәк ямлы авыл урамнары, алтын сары яфрак коела, таныш сукмак буйлап ашыга-ашыга укытучы мәктәпкә бара. Канатланып бара, ышынып атлый, дәфтәр тулы сумка кулында, шаян йөздә, бәхет ышкыннары, изгелекләр һәр чак уенда. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Сезне Шикше төп мәктәбе укучылары сәламли. Һәм бүгенге тапшыруыбыз 2023 ел укытучы остаз елына багышлана. 1985 елда Шикше авылында яңа 2 катлы мәһабәт бина мәктәп төзелә. Яңа мәктәптә директорлык вазифасын Кәримов Рәшит Хәбибрахман улы башлап җибәрә. Мәктәпне район, республика күләмендә танытуга мәктәп директорлары Мөбәрәков Хазинур Зиннур улы, Әмиров Фаил Мияссар улы, Зәйнәгыев Ноэль Мөхәммәтхан улының хезмәте зур. Тарихка күз салсак, Шикше мәктәбенең үткәннәре бик еракларга барып тоташа. Бүген мәктәбебез озак еллар Шикше мәктәбендә хезмәт иткән укытучыларны үзенә җыйды. Ә хәзер әйдәгез, бу бәйрәмне без дә күзәтик. Иптәш директор, Валентина Терешкова исемендәге дружина бүгенге бәйрәм тантанасына әзер. Рапорт тапшырды Гөлсинә Мирзагалямова. Рапорт кабул ителде. Шын кешеләр итеп тәрбияләп, үзеңә зур хөрмәт алырсың. Йөрәк утың балкып, янса гына, яшәр иман, яшәр мәхәббәт. Аларга да кирәк, шул чаклы. Йөрәгеңне бүлеп бирү кирәк. Җил давыллар җирдә азмысын. Олы тарихы булган Шикше урта мәктәбендә укытучы һәм остаз елы уңаеннан оештырылган Кыңгыраулы мәктәп еллары дип исемләнгән бәйрәм тантанасын дәвам итәбез. Шушы авылда туып үсеп, бу мәктәптә белем алган шәкертегез Хафизова Алия, мин сезнең алдыгызда. Матур тарихың бар. Шәкертләрең синең җитәрлек. Арасында байтак зур шәхесләр. Дан казанган исең китәрлек. Иң беренче рәхмәт менә өлкән буын укытучыларыбыз, төрле елларда үткән бик зур рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Шушы авылына яңадан яшьлегезне искә төшереп, бер бәйрәм итеп кайтып китәсезләр дип ышанам мин. 1985 елда Шикше мәктәбенең тарихында аның 14 еллык укытучылык мәктәбе җирлегенә. Шикше мәктәбенең тарихында аның 14 еллык укытучылык мәктәбе җирлегенә. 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 14 еллык укытучылык
бик зур күләмле. Инде без әле безнең буында бетерсендә бер бетерми. Элек-электән инде монда аның детдомда булган шулай бер чыкшы мәктәбенең башкасы да булган аны айрым детдом тарихы бар. Менә безнең музейларыбызда сакланган андый әйберләр. Инде чыкшы мәктәбенең укучылары бер вакытта инделәр төрле җирдә хезмәтләрен куйсалар да бер вакытта югалып калмадылар. Барыбызга саулык, сәламәтлек телим. Авыртмагыз, тагын менә шулай алга табада безгә очрашырга язсын иде. Zaman диләр, замана укытучысы диләр, ләкин гомер барса да, заманалар үзгәрсә дә, укытучы һөнәре данлыклы булып кала. Ул иң игелекле, иң изге һөнәрләрдән булып кала. Кешелекне син нурлаучы, орлыктан гөлләр ясаучы, шул гөлләрне туңдырмыйча, салкын кыраудан саклаучы, кояшла син, укытучы. Güzel yazsın, sabır güzsün, жылы жейсин, аппақ қырсин, ey müqaddes укытучы. Mübarek Gazinur Zinur olan birge çağıram. Emir Fail Messer olan çağıram. Zeynəğiyev Noel Məhəmmədxan ola. Eydə güzələ, şuşunda şıq güzələ birge. Rəhmət, mənə şuşunday şiraşuğa, көңіллі şiraşuğa, бик истәлекле şiraşuğa келгәнлегегез өчен. Рәхмәт, mənə şушы җирлектә безнең балаларга, безгә, безнең инде әти-әниләргә, туганнарыбызга билем биргән өчен, улы хезмәтегез өчен зур рәхмәт сезгә. Инде алга табада сезгә Ходай сәламәтлек бирсен, исән-сау яшәргә, өлкәннәргә, гаиләләрегездә иминлек булып, якыннарыгызның кадер-хөрмәтен күреп, инде әле эшли торганнарга инде эшләрендә уңышлар, саулык, сәламәтлек, гаилә иминлеге, балалар игелеге күреп, яшәргә ясын, эшләргә ясын, әле очрашулар безнең алга табада күп булсын. 2006 елда инде Фаил Мессәрчтән мәктәпне кабул итеп, 2022 елга хәл 16 ел шушы мәктәпне җитәкләдем. Инде мәктәптә укыган вакытларны яңадан искә алып киткәндә, инде Гүзәл апага рәхмәт әйтәсе килә, яңадан безнең класс җитәкчебез иде. 43 бала укып, без 22 бала Б классында идек, ул безнең класс җитәкчесе иде. Инде без иң шокта класс булганбыздыр, иң шаянда класс булганбыздыр, ләкин инде без беребез дә югалып калмадык. Мәктәптән соң инде төрлебез төрле җирдә эшләсәк тә, беребез дә калиядан чыкмыйча, шушы тормышны матурлап итеп алып барабыз. Мен иң беренче шулай ук рәхмәт әйтәсе килә безнең бергә эшләгән коллективка. 30 елдан артык вакытны шушы мәктәптә эшләгән чорда төрле вакыт булгандыр. Инде ачуланышкан вакытларда булгандыр. Инде төрле вакытлар, менә бер шундый ачу вакытлар берсе истә түгел, шундый күңелле вакытларына бөтенесе истә. Исәнлек, саулык телим. Эшләгән чорда төрлечә булгандыр. Но Шыры да шундай булгандыр инде. В общем, исән-сау булырга ясын, барыбызга да. Авыртмыйча эшли торган укытучыларга матур итеп эшләргә ясын.
Şunun seyip toptan gaziz olası. Yazgan bizge bäxtni de şundan tabası. Ömürlerine kur jilleri sedeyse. Kişilerge birişmediz Allah'ım birse. Ömürlerine kur jilleri sedeyse. Kişilerge birişmediz Allah'ım birse. Kişilerge birişmediz Allah'ım birse. Kişilerge birişmediz Allah'ım birse. Men bu mektepte okudum. Okutuşu buldum. Hem direktör olarak ülgürüp, mektep direktörü bulup işe gittim. Özüm şol yakına, özümün tuğanlar ol yakta olgaç. Bundan Irakka tukturu Künyak kataba yol alıp, şoňar ýagına diýilgenler idi. Şol Kamaz yolu var, yol baranda dip, tuğanlar şol yaktan erdip, şol yakka gittim. Oýla biz bilen de. Hem şol şetkide, Çykşydan şetkige uçtum 1984 ýylda, bugünkü günde de işleyip, mine 40-njy ýyl mektep direktörü bolup işleyip, Allah'a şükür. Mine şu okutuşylarym benim kabul etip mektepke bik dost, bik tatı işledik. 12-13 okutuşy indi, 8 ýyllyk mektep. Mektebimiz soğuk, bir kışta bir palto tuzdu benim bunda. Men şundan aýtdym indi, mine şol aýdyp birge Rahim Basgatymdan bir hadis. Bik bilimli kişi. Mine ul okuttu. Men eli ul munda kelgende men fizkultura okutuşçysy gana idim. Hem bilgili şuşa jerlikde öýrenip şuşulay gitgenge göre men eýbetgene işledim. Äýtire kerek, özümçe tırışıp jerine jetkirip işledim. Çakırgaňyz üçin bek zor rahmat. Mektep şolay yaşasın. Balalar köp bolsun. Tırışıp işlerge sağlık, selametlik, awurtular bolmasın. Köngüllik bolsun, tagın da şolay işe raşlaýasyn. Kişi kite, işi kola diler. Әйе, бүгінгі бәйрәм кешесінде қатнаша алмаған, ахирет dünyasına көшкен, оқыту һәм тәрбие эшләрендә күп хезмәт куйган, мәрхүме булган укытучыларыбызны искә алабыз. Canlarımına İsmail ol bulayda unutulmay ol bulayda istegil ol bulayda unutulmay ol bulayda istegil. Şulardan ruhlarına dua kılsak karşılar yoktur bileyim mi? Birer iki suya oku. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Мен кичкенеден укытучу буларга кыялланып,
Арша педучилищесын бетереп, 69 елда шушы туган якларыма эшкә кайттым. Беренче елны инде мин Сәрдә башлангыч мәктәбендә бераз ширканчык алдым дияргә кирәк. Һәм беренче классларны укыттым да, мине менә аннары шикше мәктәбенә күчерделәр. 1 ел үтүгә Марсель укыта иде бездә математика дәресләрен. Марсель армиягә китеп барды һәм мин шулай итеп математикага кирип шумдым. Читтән торып укырга кергән идем инде мин. Арчаны бетергәндә үк бер үк вакытта чыгарылыш имтиханнары һәм институтка кирү имтиханнарын тапшырып, шулай итеп әкренләп читтән торып укып бетердем дә бөтен гомеремне шушы мәктәбемә, авылыма багышладым. 38 ел балаларга белем бирдем, Аллага шөкер. Хәзер шулар өчен горурланып, шуларга сөенеп яшәп яткан көнем. Менә бу мөдә булган елларны шул хәлли мин инде менә хөрмәт итеп, якын итеп, шулай итеп искә төшереп йөридем. Һәр вакытта укучыларым сыраса нишәгә белмиләр инде, алар белән сөйләшергә, алар белән аңлашырга итәргә. Вот шундый истәлекләр тагын бу мәктәпне безнең минем өчен дә менә җәмәгать өчен дә ветрә кирәк бу истәлекне. Без шушы мәктәптә таныштык. Аннан соң инде тора-бара тормышка җибәрдек. Мен бу мәктәпкә 70-нче елда институтны бетергәннән соң юнәлеш алып килдем. Һәм бу мәктәптә бары тик бер генә ел эшләргә насип булды. Эшәсе су йөртәделәр бәндәне. Эшәсе суым минем бүтән җирләрдә булгандыр күрәсең. Өлкән укытучылар белән эшләдек. Аларның киңәшләрен, барыбер өлкән кешенең киңәшен тоту бик кирәк. Менә яшьләргә үрнәк итеп әйтәм инде. Өлкәннәрнең сүзен яратмасагыз да юк димәгез, иштән генә әйтегез югыгызны, менә үтәргә тырышыгыз. Өлкәннәр алар инде белмичә әйтмиләр. Менә Мәймүнә апа, Фатыйма апаларның безгә әйткән сүзләре инде гомер буена киңәш тә булды, бик яхшы үтемле чара да булды. Бик зур рәхмәт чакыруыгызга, бик күңелле очрашу булды. Тагын да шушындый очрашулар булсын. Тагын да без исән сау булып, әле шушында үз аякларыбыз белән килергә язсын. Исән кеше бер очраша диләр бит. Менә очраштык. Бу очрашу үзе бер гомер. Шакырганда бар, куганда кайт диләр. Әйе, бу мәкальне сез барыгыз да беләсез. Без сез шакырдыгыз, без килдек. Сезгә бик зур рәхмәт. Тукта. Бик тиз узма гомер. Bir uzgaçtan geri kaytmıysan, yaşlığında bulgan yaşlık hatiresin, yüreğinde мәңгі saklıysan. Halil Amirxanoviç karşı aldı mine, birden әйбәт коллектив bulup, Manturgana işledik, uңыштарға да eriştik. Химия boyunca Olimpiadada rayonный birinci orunga çıkardım. Мәктәп бакчасын һәм мәктәпнең әйләнә тирәсен чәчәкләргә күмдек. Шундый матур гөл бакча ясадык. Яшелчәләр, чәчәкләр, нинди генә төрле үсемлекләр юк иде анда. Шул хәтле анда үскән авторларны минем бер кайда да күргәнем юк. Әллә туфрагы шундый булган. Шундый матур иделәр. Һәм выставкада беренче урында алдык, бирмәдек беркемгә дә.
яхшы укытучылар шыгарлык мәктәп булгач инде, миңа бик тә күңелгә якын булды, миңа бик тә ошады. Димәк инде безнең алга таба эшләргә өметебез бар, без ышанычлы команда дип әйтергә кирәк. Һәм шуңа күрә инде беренче рәттә әйтәсегә рәхмәт сезгә. Сез монда эшләрегезне калдырып инде барыгыз да килгәнсез. Нинди генә төбәктә булсагыз да, каянга булсагыз да җыелгансыз. Инде ул барыгыздан бер төбәк астына җыеп бетерү минем үзем өчен һәм коллективта шулай уйлыйдыр дип уйлыйм дип әйтәсе килә, бик зур эш. Һәм инде ул сыйныфта эшләнде. Сез барыгыздан да килдегез, сез барыгыз шундый күркәм, матур. Һәм шуңа күрә әйтәм сезгә бик зур рәхмәтемне. Алмаз Зөфәр улына, Нурсил Фуат улына, шулай ук Илмир апа сезгә рәхмәт әйтәсе килә. Рәмискә әйтәсе килә, Фазылов, ул безгә үзенең ярдәм кулын сузды. Барча безнең шул игътибар эшләребезгә минем зур рәхмәтем. Һәм инде иң зур рәхмәтемнең берсе ул үзебезнең коллективка, инде минем бергә эшләгән укытучыларым. Андый сүзләр инде булды, чынлыкта да нинди генә эшне баш эшкә тотынсаң да, нинди генә эш башкарам дип торсаң да, аны бер кайчан да я директорның завуч бергә, яки бер укытучы аерым эшләп башкарып чыга торган түгелдер. Күмәкләшеп, бердәм эшләгәндә генә, инде менә бер кул кебек, нык итеп эшләгән чиракта гына, инде без зур җиңүләргә омтылырга мөмкинбез һәм бар булган авырлыкларны җиңәргә мөмкинбез. Шуңа күрә сезгә зур рәхмәт. Бүгенге кичәбездә ничә буын укытучысы очрашты, хәтер-хатирәләр барланды. Эшләгән еллары төрле булса да, аларны укучыларга белем бирү, киләчәктә чын кешеләр тәрбияләү максаты берләштерә. Хөрмәтле укытучыларыбыз, сез безнең иң кадерлеләребез, үрнәк алучы кешеләребез. Сез биргән белемнәр, сезнең үгет нәсихәтләрегез безгә бүгенге тормышта да дөрес юлдан тайпылмыйча гел алга барырга ярдәм итә. Үзегезгә дә укучыларыгызның рәхмәтләренә төренеп, аларның ярдәмен тоеп яшәргә насыйп булсын. Атачак таңнарыгыз аяз, көннәрегез кояшлы, төннәрегез тыныч, саулыгыгыз нык булсын. Һәр вакыт һәм һәр кайда уңышлар юлдаш булсын. Үткәнебезне онытмыйк, тарихны гел барлап торыйк. Бүгенге мәктәп ТБ тапшыруын тамамлыйбыз. Сезнең белән мин, Азали Зайнагыева һәм мин, Илвина Габделхакова булдык. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.